Менә аерым тора торган безнең өер. Монда 32 бия, яшь, 2 яшьлекләр һәм бер айгыр. Менә шушы алар җәй буена аерым үз көе белән йөриләр. Уратылып алынган. Нык әйбәт үстеләр. Нинди, нинди яшьләр иде. И менә шуны әйтәсем килә. Тагын бер кат. 3 яшендә алар, ә 2 яшендә үсеп алалар. Менә 3 яшьтә болар кылынырга тиешләр инде. Менә айгыр белән йөреп, шулай итеп, бик матур-матур бияләр бар арасында. Менә шундый. Исләр монда бик тәмле, хуш исләр. Чәчкә ата. Шушы кабель куйгач чыга алмыйлар. Ток бәрә. Менә шундый җайлы бер вариант. Бүген ничәсе булды соң әле? 4 июль дидем, әйе, 4 июль. Менә шундый, менә күрәсезме? Бүген эссе 32 градуска җитә диделәр. Кичә бер 28-дә булгандыр. Менә шундый. Шундый хәл. Җәй керде үзенә. 21 елгылар. 2 яшьлекләр болар.